Кая гына гомер итсәк тә, һәммәбезнең үз тормыш казаны бар. Ерактагы якын кардәшләр, якындагы кызыклы шәхесләр, күрнекле кешеләр, танылган һәм танылмаган талантлар. Очрашып күрешәбез, сөйләшеп серләшәбез, шаярып көлешәбез. Без һәр вакыт куйда, күп вакыт юлда. Кузгалдыкмы? Киттек әйдә. Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Исегезгә төшерәм, без яшәү сәнгате хакында сөйләшәбез. Тапшыруыбыз герое талантлы милләттәшебез Айсылу Насыйбуллина. Казан шәһәрендә эшләп килүче яшәү сәнгате искусство жить мәдәни агарту проекты җитәкчесе. Булдыклы һәм күп кырлы иҗади шәхес. Талантлы героебыз белән бергәләп, без Казаныбыздагы аның өчен якын булган урыннар буйлап сәяхәт кылабыз. Үткән тапшыруда сәяхәт дәвамында без тамчылардан күлләр җыелганлыгын искә алып, шундый күлләрнең берсе тирәсендә булып, анда балыклардан кала үрдәкләр яшәгән хакында да белә алдык. Тапшыру героеның тырыш әби-бабайлары, күркәм әти-әнисе хакында да сүз тоттык, җырчы кызы белән дә таныштык. Айсылу үзе дә инде күптәннән җыр-моңга битараф түгеллеген дә күреп белдек. Бүген исә чираттагы тукталыш. Üçüncü тукталыш шәһәрнең үзәгендә һәм хайран бик тә булып чыкты. Айсылуны бүген инде үз гаиләсе һәм бу матур гаилә 7нче катта урнашкан, Казаныбызга биекләрдән сокланырга мөмкинлек биргән фатирда яши. Ә бирдә безне яңа гына ак халатын салган, Чаллыда яшәүчеләргә якыннан таныш хөрмәтле табиб, балалар хирургы, данлыклы хастаханәнең баш табибы Марат Насыйбуллин каршылады. Үзе дә һәрчак мөлаим кеше, Марат безне һәрчак хатыны яраткан хәләл җефете Айсылуны каршы алган кебек, колач җәеп, ачык йөз белән каршылады. Балалар укуда чагында аулакта гына шаһитларсыз юллыйм әле үзләренә берничә сораумны. Ничек кайчан уяндым ул хәбәр? Шул мәлләрне искә төшерәсең. Балага, Айсиләгә массаж ясарга килгәнем. Айсылу белән очрашу алдыннан телефоннан сөйләшкәндә вакытын билгеләгән идек. Шул сөйләшкән вакытка килүемә ишекне ачты Айсылуның әнисе. Айсылу ул вакытта кызганычка каршы өйдә юк иде. Массаж вакытында да Айсылуны күрергә туры килмәде. Массаж бетерә алдыннан гына берничә минут калганда Ишек ачылып китте дә, күрдем менә бу шибәр, нык шибәр бер кызны бераз вакыттан алып йөреп минем хәләл җефетем булыр дип уйладым. Айсылу шулай булды. Сез ничек, сез Марат ничек нәхәтерез беренче тапкыр? Ишекне ачып җибәргәч, мин аның беренчедән менә елмайганын күрдем. Шуңа игътибар иттем. Бик матур елмаю. Ягымлы елмаюга гашык булдыгыз. Әйе. Марат әсез күзләрендә. Күзләре. Менә шулай булды шул. Ике яклы булды бу. Обними меня сильней, ты видишь, я бегу навстречу, и только свет любви твоей сердце лечит. Обними меня сильней, не измеряй мечты словами, и только свет любви моей между нами. Җитди мәсьәләләрне хәл иткәндә кем кырт итеп кисеп куя? Хирург әфәндедер инде, эштә ялашкан буенча. Барбер инде Айсылуның фикерен мин тыңларга тырышам. Элегрәк инде ул ничектер мөселман гаиләләрендә күп вакыт Ирак соңгы сүзне әйтә. Ирак ягыннан соңгы сүз әйтелергә тиеш дигән фикер бар. Әмма дә безнең гаиләдә без ничектер тырышабыз бер-беребезнең фикерен тыңлап, кулак салып бергә менә шул кырт дигән кисмичә генә бик күп. Сез гомумән кайчы белән пычакны кулланасыз? Эштә генә. Шуңа яратам да инде мин аны. Шуңа яратам. Тыңлый барыбер, рәхмәт бик зур.
Чынлап Сез та. килешәсез Марат белән? Килешәм. Барыбер инде хатын-кызны шулай итеп, хатын-кыздан сорагач, күңеле булып китә бит инде ул барыбер шулай эшлек микән, булай эшлек микән, монда барык микән дип. Юк, мен sizga конкрет сорау бирим әдеме. Маратның кинога барасы килде ди. Бик каты крутой фильм кайткан боевик күрсәтә хәзер. Якында гына Айсылуның Камал театрына анда яңа премьера була. Икесе дә бер вакытта ничек калитәсе сорау. Әйтә дөресен әйткәндә бай. Без Камал театрына күп итеп йөргән кешеләр хәзер бүгенге көндә кинога театр белән киноны чагыштырганда театрда, концертларда без күбрәк булабыз. Чираттагы конкрет сорауга да уенын чынын берләштереп, матур итеп шаярып җавап тоттылар кызыклы әңгәмәдәшләр. Соңгы тапкыр без яңа гына күз алдына китергән сайлау килеп баскач алларына, алар бу мәсьәләне монета тәнкә атып, орел әллә решка ысулы белән бөркетте акча тәнкәне эшкә җигеп хәл иткәннәр әнә. Аллаһ Тәгаләнең ничек җай килә, ул үзе билгели. Ул яктан Айсылуның анда ниндидер связьлары бар ахырсы. Бүген инде кузгалткан тема тапшыру бюроның исеме хакындагы сөйләшүгә әйләнеп кайтып, әңгәмәдәшемә мондыйрак сорауны да юлладым. Кара әле мин әйтәм, Марат, сиңа башка ир-егетләргә сөйгәннәренә йомшак итеп мөрәҗәгать иткәндә куллана торган карлыгачым, сандугачым, күбәләгем кебек сүзләрне эзләп тә интегәсе юк. Бары тик сылукаем, Айсылукаем дип дәшүдә җитә. Ул безнең беләсезме, беренче көннән ул ничектер шулай узак вакыт, ул бер ел узгандыр. Без бер-беребезгә сез дип эндәшкән идек. Син түгел, сез. Айсылуның кеше арасында, туганнар арасында ничектер кешеләр уйлаганнар да без бер-беребезгә шул эндәшкән идек. Марат, сез миңа шей ясап китер алмассыз. Шулай булган. Айсылу, пожалуйста, көтеп тора алмассызмы дип. Юк, аны һәр кешегә сөйләсәң, алар шагыйлар дип. Көлделәр. Айсылуның энесе Айнур иптәше белән ишеткәч, алар бүтән шәһәрдә яшиләр. Алар белән дә күп шул очрашып, сөйләшеп булмый. Ә менә бергә җыелышкач, ишеткәч, бездән көлә башладылар. Менә шул кичтә ничектер ул беләсезме? Сез көлмәсеннәр дип нат гитеришли. Моментально. Ул теге бит беләсез, теге Евгения Онегина шикәр, я вас люблю. Чего же более менә гел шулай булды. Чынлап та белмим, бәлки ул врач булгангамы, шунда табиб булгангамы, мин укытучы. Ничектер бер-береңә шул хәтле хөрмәт. Ике профессиядагы. Ниндидер менә бу. Сез дип мөрәҗәгать. Әйе, менә гел сез дип әле өйләнгәнчегә хәтле без сөйләштек. Сез беләсез, менә мин матур парлардан интервью алганда бер коронный сорауым бар. Таҗлы сорау дигән. Кем иртә белән кофены китерә? Марат Айсылугамы? Айсылу Мараткамы? Юк, без кроватьта Әле аңа барып җитмәде безнең эше. Кофега ярашмаган кешеләр. Фильмнарда шикелле. Икебез дә пешерергә яратабыз. Әйе. Кофе мәсьәләсендә булсын, ул иртәнге аш булсын, ул минем вакытым булганда. Теләк бар һәр вакыт. Вакытына карата. Әгәр дә Айсылуның вакыты булмаса, мин пешерергә тырышам. Ничектер, әгәр дә пешереп бетергә өлгермәсәк, бер-беребезгә ярдәм итәбез, булышабыз. Мин сагынам ызын кышларыңны, күңелемә күчә бураның. Бураннарда сине эзли, мен урадым Казан урамын. Мин Казанда сине эзләп таптым, мин Казанда бәхет юрагым. Бергә узып язмыш урамнарым, бергә узып Казан урамын. Матур пар мәхәббәт ияләренең икесенең дә әтиәниләре, берсе Әлмәт, икенчесе Мөслим якларыннан. Айсылу белән Маратның икесенең дә әниләре алдынгы педагоглар, әтиләре кайчандыр хукук саклау өлкәсендә хезмәт куйганнар. Һәм мондый кызыклы, туры тәңгәл килүләр берләштереп торган җитди әйберләр хайран бу гаиләдә. Әллә чыннан да бәхетле парлар барлыкка килү хакындагы карарларны күкләрдә язып төшерәләр инде безгә, җирдәгеләргә. Браки совершаются на небесах диләр мәле, урыслар. Ырышмысың әтиәнеңне? Ник бу исемне бирдегез миңа? Эмеральда дигән исем кышыра кирәк иде. Юк, мен әтиләремә, ниләремә мин мең рәхмәтле. Чөнки аны хәтле ешта күрми ул исем, Айсылу дигән.
Аннарысын инде ул бит мәгънәсе дә бар ул исемнең. Айсылу ай, ай һәм чибәрлек белән билгеле. Шуңа күрә инде Айсылу луналика дип әйтәләр. Лунная красавица. Белмим инде үзем матурмы юкмансын. Маратта сорарга кирәк. Ышанам инде ярар матур дип. Ничектер белмим. Була бездә. Исемем Бигыши. Аны әле беләсезме ничек килеп чыкты ул? Аны әни дә сөйли инде безнең гаиләдә гел сөйлиләр ул әйберне. Әти әле мәктәптә укыганда микән инде, университетта укыган вакытта ук ул белгән. Аның өйләнгәч кайчандыр кызы булачак, ул Айсылу булачак дигән ул. Әле бала туганчы. Әле әнине очратканчы. Жан кергәнче. Хатын булганчы. Шуңа күрә әни гел көлеп әйтә инде баштан ди, син булгансың ахырысы ди. Анарсын шул сине тудырыр өчен мине тапкан әтиең ди. Анарсын мине дә хәзер шуңа күрә эгоистка дип әйтәләр, чөнки безнең кызның исеме Айсилә. Шуңа күрә Айсылу, Айсел килеп чыкты инде безнең. Шулай менә лунный поток диләр. Аның мәгънәсе бер төрлекме? Лунный поток. Безнең гаиләдә бит ике кызымы? Әйе. Кемнәр исемнәр? Эрика, Айсел. Әйе. Эрика, Иркә, Айсилә. Айсылу юлга Казаннан Казанга сәяхәтенең дәвамына әзерләнгән арада без Марат белән икәүдән икәү генә егетләрчә аралашып алырга да өлгердек. Хәер сүзебез күбесенчә шул хәзер инде сезгә дә якыннан таныш булган сылу кыз хакында барды. Кайбер генә бик тә азыннан кала. Яшәү яме өстәлдәге тәмле ризыктан да торамы? Бик кызыклы сорау бизнесен бит. Әлбәттә тора, минем фикеремчә, әлбәттә тора. Ул бер яктан берләштерә торган момент дип әйтәм. Чөнки табын алдында тәмле ризык булган өстәл алдында утыру үзенең ничек беләсезме? Икенче якынайту ягыннан да ничектер. Аннары бит әле син үзеңдәге яхшы пешерәсең түгелмесең? Яхшы өстәл әзерлисең. Тырышам беләсезме, вакыт булганда теләк бар һәр вакыт. Менә кызганычка каршы вакыт җитеп бетми. Вакыт булганда тырышабыз. Үзем булсам Айсыл белән бергә, менә элгәрәк әйткәнемчә, бергә пешерергә. Дөрес туккану хакындагы сорауны да юлладым мин гаилә башлыгына. Табиб кешегә. Бу бит яшәү сәнгатенең бер өлеше булса кирәк дигән фикердән чыга. Ул яктан Айсыл миңа караганда тәрбиялерәк. Мин без гомумән теләсә нәрсә ашарга еләшмәгән. Безнең ничектер культура питания дигән сүзгә туры киләбез без. Күп санлы хатын кызларыңа гаиләдәге чәчәкләр бүләк итәргә яратасың. Яратам. Шатлануыма Айсыл чәчәкләрне ярата. Чәчәкләрне беләсезме ничек ярата? Ул аның үз яраткан чәчәкләре бар, альстромерия, тюльпаннар. Кеше фикерендә ул калды бит. Әгәр дә чәчәк дигәндә ул ничектер ассоциация, букет. Ничектер пышный булырга тиеш ул дигәндә, упаковкасы булырга тиеш. Айсыл ярата чәчәкләрнең менә гади генә өзеп биргәнен. Шулаймы? Чәчәкләр турында сүз чыккач, мөмкинлектән файдаланып без табиб әфәндедән медицина өлкәсендә киң таралган ак чәчәкләр хакында сөйләвендә сорадык. Ак чәчәкләр дигән премия бар бит инде. Шулай бит. Хыялланасыңмы син дәген ул премияны кайчан да булса алырга? Әлбәттә хыялланам. Аны беләсезме, аны бөтен менә медицинага керүче кешеләр ул конкурста катнашырга һәм иң төп номинацияны алырга тырышып каралышла бит. Тиешле дип уйлыйм. Тәмләп шәйләп алганнан соң Марат белән саубулашып, биекләрдән инде җиргә төшеп, шул ук ямьле яшәү чыганагын изли дәвам иттек без сылу кыз белән шәһәр буйлап сәяхәтне. Һәм ул безне тагы бер завыклылык һәм гүзәллек чыганага булып торган тарихи урын, башкалабызның Некрасов урамында урнашкан матур йортка алып килде. Биредә Дом арт музей галереясы урнашкан. Һәм күп кенә Айсылу Насибуллинның яшәү сәнгате проекты кысаларында оештырылучы чаралар еш кына биредә уза икән хәзергә. Монда безне Айсылуның бар командасы почти тулысы белән көтә иде.
Искусство жить – это очень личное понятие. Искусство жить. Почему мы пришли к Айсулу? Потому что она, понимаете, словила вот в этом названии вот эти вот все посылы, они не просто современные, они очень личные. Когда мы выходим, например, к публике и хотим поделиться и делимся своими знаниями, эмоциями, своей энергией. Сегодня, когда говорят, я не в ресурсе или у нас там энергосбережение, я там не в потоке и так далее, а мы всегда в потоке, хочешь ты или нет. Мы всегда в ресурсе, понимаете? Поэтому, когда она нам дала возможность говорить о том, что для тебя искусство жить. Искусство жить с девчонками абсолютно согласна. Это быть в гармонии, это действительно самореализация. И сейчас у нас есть возможность вот этими знаниями... Чего научились? Это даже не научить. Поделиться. Поделиться. Кто сегодня в этом мире чем-нибудь делится? Только себе, а мы от себя. Вот поэтому мы вместе. Конечно. Яшәү сәнгате проекты һәм моңарчы яшәп килгән Айсулу Насыйбуллина оештырган Tellman үзәге кысаларында иҗади кичәләр дә оештырылып килә. Сәхнәләрдә кунакта инде милләттәшләребез актерлар Марат Башаров, Камил Ларин, язучы Гүзәл Якина, җырчы Алсу да булырга өлгергәннәр. Дөнья күләм күренекле кешеләр дә кайчагында атлап үтәләр яшәү сәнгате бусагалары. Танылган сәнгать әһле америкалы Оливер Стоунның улы кинорежиссер Шон Кристофер Али Стоун һәм күркәм шәхес танылган режиссер, актер, сценарийлар төзүче Ануар Хашмайн шундыйлардан. Яшәү ямен һәм тәмен җир шарында гомер итүчеләргә аңлатып бирергә омтылучы, акыллы һәм кызыклы кешеләрнең һәммәсе үз өлкәсендә хөрмәтле һәм уңышлы профессионаллар. Бу көчле команда файдалы һәм мавыктыргыч проект хакында без киләчәктә тәфсилләбрәк сөйләрбез әле. Ә бүгенге тапшыруның төп герое яшәү сәнгате проекты җитәкчесе, булдыклы һәм талантлы кеше Айсулу Насыйбуллина икәнлеген исегезгә төшерәм, дуслар. Һәм бу бары тик минем фикер генә түгел. Она всегда вдохновляет на какие-то новые свершения, на новые темы. Она такой паровоз. Вот она поезд. И сила внутренняя, это и такой стержень, и это человек, за которым хочется идти. Она, знаете, как вот такая фея, которая просто вот, когда даже вот, невозможно это сделать. Как ей это удается, друзья? Ашамаган, как это, ашаган бельми, тураган беля. Вот я о том, что я понимаю, какие иногда препоны стоят перед этой хрупкой вообще девочкой, которая абсолютно нас освобождает от каких-либо просто даже вот забот. Она человек, конечно, уникальный вот этой своей какой-то многосторонностью. Она очень человечная, она очень душевная. Она не такой руководитель, который интересует только заработок или только, как вам сказать, вот, собственная, да, такая самореализация, чтобы все обо мне знали, да, внешняя сторона. А с какой киногероиней хотели бы сравнить Айсулу? На обум, не подумав. Ну, это, конечно, Скарлетт. Я очень благодарна, что она доверилась мне по темам, которые я бы хотела рассказать публике ее. То есть она меня пригласила как эксперта уже в свой проект с наработанной публикой, и там, где уже были и поклонники. Менә бик дулкынланган вакытларда ничек кенә менә булып чыгыр икән, публикага ошар микән дигәндә, Айсулуның менә күзләрен шулай күреп, ул әйе дип әйткән вакытында барысы да тәртиптә, барысы да яхшы, барысы да под контролем, һәм тагын да шулай эшлисе килә, тагын да шулай үсәсе килә. Я новый эксперт, новый член команды, чему я очень рада. И Айсулу, вот, как сказала Эльвира Рафаэльевна, считывает действительно тренды, запросы аудитории. И увидела, что нужна философия настолько здесь, чему я была поражена, взрослая и мудрая аудитория, что действительно они хотят говорить на глубокие темы, на философские темы. Айсулу абсолютно доверилась мне, за что я ей бесконечно благодарна. Кызларга бик зур рәхмәт. Чөнки мин аларсыз бөтенебез белән бергә генә без шундый проектны булдырып чыгара алабыз. Сез күтәргән яшәү сәнгате темасы шул кадәр киң, җир шарындагы аудитория гына сезгә аз булачак дип, галәмнәрне, космосны да яуларга язсын үзегезгә дигән минем теләкне шаян шук кызлар да күтәреп алдылар.
благодаря вашему трудолюбию, чтобы у вас контингент становился больше и больше, и вам не хватало уже аудитории всяких, ни Камалского театра, ни оперного. И вы выходили на мировой уровень, и, может быть, даже завоевывали космос. Итәгатьле кызлардан кунакка килгәнем өчен рәхмәтләр алып, хушлаштым мин яшәү ямсырларын белүче, акыллы һәм гүзәл затларыбыз белән. Менә булайрак итеп. Ама! Кызлар белән хушлашуга без җәяүләп уздык алдагы елны. Якын арада. Чын барлык һәм хыялыйлар турында фикер алыша. Нәрсә генә димә, кызлар хыялый инде алар. Альберт минем иң теләгән хыялларымның берсе озакламый тормышка ашырга тора. Нинди хыял икән инде бу нәрсә? Күрсәтәм. Хәзер алып барам сине шунда. Сен күрәсең инде матурымында. Җирләр, музейлар, бу минем иң яраткан җирләр. Чөнки мин тудым, яшим 20 ел мин яшим менә Казанның үзәгендә. Мин бу музейлар янында һәр көнне йөрим. Шуңа күрә хәзер мин сиңа шул хыялымны күрсәтәм. Ә монда менә нинди музейлар бар? Монда музей изобразительного искусства, безнең галерея современного искусства бар. Тегендә безнең музей Баратынского. Монда бик күп. Минемчә инде монда иң безнең күренекле дип әйтим инде музейлар безнең үзәктә. Һәм менә ниһаять Айсылу мине сәяхәтебезнең ахырына тикле сер итеп саклаган тагы бер кызыклы тарихи урынга алып килде. Сезгә дә шишәм хәзер бу сер йомгагын, тамашачы дуслар. Казанның Максим Горький урамында һәр яклап музейлар, тарихи йортлар арасында урнашкан әлеге бинада тиздән яшәү сәнгате проекты тулы җанлы итеп игелекле эш алып барырга мөмкинлек тудырган аерым мөстәкыйль офис ишекләрен ачып җибәрәчәк. Хәзергә күрә без биредә ремонт эшләре бара. Шуңа да бүгенгә биредәге эшкә күркәм бер мәгънә кертергә омтылып эш итүче булдыклы хезмәт ияләре белән генә очраша алдык. Ну где свет твой, Лиля? Где свет? Менә кая. Исәнмесез, Лиля. Вайсмысыз ярмикәсез менә. Айсылай, сез Казанда иң яхшы дизайнерларның берсе иде. 10%. Я нинди монда могҗизалар төзүсен. Когда Айсыла меня пригласила сюда, вот в это помещение, для того, чтобы посмотреть, поскольку я тоже являюсь частью проекта Айсылу, то есть я посещаю лекции, мне вот вся вот эта идея очень нравится, и когда я пришла, я тоже влюбилась в это помещение, потому что оно открытое, легкое, светлое место, то, куда, мне кажется, из любой части города можно дойти. У Айсылу уже очень много направлений разных. Как бы нам сделать такое пространство, чтобы объединить вот эти все направления, и чтобы они не были отделены друг от друга, а чтобы это все было соединено, потому что Айсылу это же такой человек, который соединяет людей, разных людей. Я, конечно, буядырыз ак төскә, стеналарны кирпичтән калдырдыгыз, кызым, нәрсәдән чыгышларыгыз бар? Вы знаете, как Айсылу, мы не сторонники каких-то сложностей. То есть мы любим, чтобы все было довольно просто. Поэтому это помещение... Здесь же говорят, не простота спасет, а красота. Да. Главное, что красиво. Но это помещение как чистый лист бумаги. Наша идея такая. Мы не хотим прямо вот сейчас сделать так, как это будет выглядеть в конечном итоге. Мы его делаем как чистый лист бумаги, поэтому мы берем белый цвет для того, чтобы дальше творить и развиваться. Мы же не стоим на месте. И как мне обещали, мы будем сегодня закладывать первый камень-кирпич. Да. И в этом нам помогут все наши строители, которые есть. Ребята, где вы? Вы положили первый. Офис, палата, тапшырды. Яшәү сәнгате яшәсен. Все должно быть клево. Шулай итеп, бүгенге очрашу ахырына якынлашты.
яшәү ямен аңлап, үзләре белгәнне башкаларга сөйләп, күрсәтеп, аңлатып бирүче, шын барлыктагы гүзәллек һәм матурлыкны күрә белергә, өйрәтергә омтылып, тирә-юньгә бары тик яхшылык таратучы, киләчәккә өмет, ышаныч уятучы, булдыклы һәм кызыклы шәхесләр сылу кыз Айсылу белән очрашу ахырына якынлашты. Шушы урында мин дә тамашачыларым белән саубуллашып торам. Игелекле матур теләкләремне җиткереп һәммәгезгә. Якты дөньяларда гомер кичергәндә, һәммәгезнең күзләрендә, нурлы йөзләрендә яшәешнең бары тик гүзәл шатлыклары чагылыш тапсын. Йөрәкләрегездә нибары мәхәббәтле, җылы кичерешләргә генә урын булсын. Һәм әлбәттә инде һәммәгезгә бәйт әкиятләрдә сыман, җәннәт кышларыныкыдай матур канатлар үскәнен, һәм күңелебездә һәр чак бары тик бәхетле очышлар булачагын хис итәргә насыйп итсен, дуслар. Бу якты, нурлы да, катлаулы да дөньяларда тормыш иткәндә. Ә хәзергә пока-пока һәммәгезгә. Исән сау булыгыз, янәдән һичшиксез кызыклы, нурлы моңлы тапшыруларда ягымлы геройларыбыз белән очрашканга кадәр.